Бүгіннен концерттан соң мен тирән рәхмәт һәм рәхәтлек хисләре кичерәм. Чөнки Сергаж шәһәрендә, безнең туган ягыбызда үткән бу концерт гаҗәеп җылы шартларда үтте. Халкыбыз залны тутып килде. Оештыручылар бик зур эш башкардылар бу концертны оештыру өчен. Һәм халык бу концертны бер тында карады дип әйтергә мөмкин. Гаҗәеп дәрәҗәдә җылы кабул итте. Менә шундый татар җырын, татар моңын, Рәшид Вахапов мирасын аңлый белгән, кадерлий белгән якташларым белән ихлас күңелдән горурланам.